Тамак туйдырырга мөмкин, әйе, шигырь-мигырь язып, такмак сатып. Әгәр дә син шагыйрь икән инде, булу тиеш синең ак максатың. Ак максатың төп максатың булсын. Әгәр дә син чынлап шагыйрь икән, син җырларга тиеш үз халкыңны, кыңгырау күк чыңлар чагың икән. Сөлге итү мөмкин кагаз битен, өлге итү мөмкин шөгылеңне. Син алгансың икән кулга каләм, әләм итеп күтәр шигыреңне. Көч-куәтең ташып торган килеш, шәләй-вәләй йөрү язык, язык. Әгәр дә син илдә шагыйрь икән, милләтеңне уят, шигырь язып. Баш калкытсын гаяр каһарманнар, мишәремнән, минем типтәремнән, шигырь кебек ургып чыксын оран, бәреп чыксын бәгырь төпләреннән. Мөмкин, әйе, тамак туйдырырга, такмак язып, һаман такмак сатып. Күтәрәмгә калган чакта илең, милләтеңнең булсын ак максаты. Ак максатың булсын татар кызы. Ак максатың булсын татар улы. Төп максатың булсын татар иле. Туйык, яшик, үлик, татар булып.